Исмаил Хамид, Әлмәттән, шәхси эшмәкәр, тимер шөгыльләнәбез, тимер эшләре белән, реконструкция, элеккеге безнең бабайларыбыз, ничек шушы атта йөргәннәр, нинди кораллар кулланганнар, шуларны яңадан кайтарабыз, һәм инде алга таба шу реконструкцияларда төрле атта реконструкциялар ясап, шулай ук этнотуризм, кешеләр теге күрсен өчен, кешеләрне җәлеп итер өчен, шулай ук тарихны белсеннәр өчен шул юнәлештә эшлибез менә шу. Пычаклар булар курганнарда шушы табылган, үзенчәлеге икенче ние кисә торган ягы икенче яктан эшләнгән, кәкере ягыннан, шуңа үзенчәлеге шулай булып тора. Менә шушы пычак бу яктан, үткен ягы бу якта түгел, шушы ягыннан. Мин менә шушындый курчаклар тегәм инде, булар минем татар курчаклары һәм татар йомшак уенчыклары, алар сөйләшәләр һәм җырлыйлар. Минем максатым балаларны кичкенәдән туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләргә, балалардан. Алар булай җырлыйлар мәсәлән. Безнең киләчәгебез ул балалар. Шуның өчен балаларны кичкенәдән туган телебезне яратырга өйрәтеп үстерик. Müslimler, Polnosyakovlar, Народный способ теге асып торып күшәмгә. Әбиләр Бөтен диянәт китереп, тозган итеп, марларга каплап. теге тиз тузлай торган сыравелин дип атала, суга батырып. Аны яратмадылар. Мине бер күп сатып булмый, бундай күбрәк алалар. Үз тәмәсе, элекке тәмәсе. Бу нәрсә Biz şulardan işlerini razrabatı ettik de razrezki... Bizning barda yetakchilar var. Alarning tübeteyleri, oşavlari, şekşekleri. Tübeteylerni qo'yasiz. Barda rayon terminakasi alarda gana mana shunday. O'tgan yerlarda bizda yo'q. Bizda bitkən Ay, u kesilgan abalarni mana barda 50 qo'yin kirib turib, barda tübetey ekan. motor. Rahmat sizga. Альфия Валеева, мен өзім Тюменьнан, я из Тюмени. Готовлю талкыш кәләве, традиционно татарскую сладость, которую раньше можно было купить только в Казани, а теперь я научилась и готовлю талкыш кәләве в Тюмени. Приглашаю попробовать мои изделия. Biz keldik Mordovиядан, авылыбызның исеме безнеке Белозерье дигән. Әлхәмдүлилләh яшибез анда, сәүдә кылабыз. Безнеке переработка, консервирование мяса. Biz birinchidan bizniki tушунка biz ясыйбыз. Атныкын, сыерныкын, курканыкын, тавыкныкын. И яшибез шалай будкалар. Гречка, перловка, рис. И атның изделияларын ясыйбыз. Тутурмалар, рулетлар, копченый итлер, атын ишеке курахан. Курахан ул була тавыктан филе грудка тавыкныкыннан ясыйбыз не. Кazılık indi teге, kazılıkda. Распространяем her bir tişke. İyi körəsən yaratıb işimiz bu işe bizden. İyi şanan köre o şandı təminədir. Rəhmət bilsin. Benim ismim Hafiz. Min Şıgırdandan. Bu produksiya тоже Şıgırdandan. Bik təmli halal produksiya. Bizning avlımız it eşməkərləri bilən производство bizdə itlər köp şunday produksiya. Mingə bik tərşi halal produksiya həm özü bizniki də, kişilərniki də bik təmli halal produksiya. Mına bu tübetey zəngər su istə, bisir bilən, taş bilən çigilgən. Bunun türlü razmirda. Şusunda nebistəgə biz 15 türlü barxıtdan. Biz Tatarlar birlikte namaz okuyanlar var da. Namaz okurga gerek tölke baş giyimi giyip. Buna şundan kalgan gırıf gadet, min har vakitte ite buna uramdan baralar, yalan baş. Yili baralar sakal, mıyık, başlarında kepi. Bilmişsin, nindi halık kile. Tadjik mi, yevrey mi,
урысмы білмей. Шушында мына әгәр син башыңа келәпүш или түбәтә кисәң, күренеп тора инде татар кешесе. Алырак синнән булса, исәнләшеп китәсең. Әгәр инде син алардан булсаң, синең белән исәнләшәләр. Шуның кадәр әйбәт булып китә инде. Сезгә үзебезнең иҗатны тәкъдим итәбез. Татар уен кораллары: думбра, курайлар, кубызлар, думбралар, кыл кубызлар. Җәлил абый остазыбыз шундый уен коралларын ясап килә. Һәм инде алда да безгә шундый чараларда катнашырга насип булсын. Сезгә хәзер кичкенә генә ки уйныйм. Бу инде төрки дөньяның гимны дип әйтергә була. Думбра дигән ки әсәр Ногайларның композиторы язды Арсланбек Солтанбеков.